Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, иңелек бүгінгі тапшыруның төп темалар хакында. Білім илендә тәүге ачышлар ясарга ярдәм иткән укытучыларыбыз һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Шалы ТВ коллективы үзләренең мәктәп елларын искә алды. Ялгыз калган өлкәннәрне чит гаиләләргә урнаштырырга телиләр. Бу кем өчен уңайлы, Гүзәл Шихапова ачыклады. Радио барышларның карьерасы койдан башлана дисезме? Кастингтан. Күңел радиосының грандиоз кастинга ничек узды икән? Алина Хисматуллина сюжетында. Сәмсез. Бүген халыкара укытучылар көне. Ул 1994 елдан бирле бәйрәм ителә. Һәр елның 5 октябрендә укучылар мәктәпләргә барып, мөгаллимнәрен котлый, сыйныфташлары белән очраша. Шалы ТВ телевизия компаниясендә эшләүчеләр исә мәктәпкә бара алмады, эш көне тыгыз иде, әмма хезмәттәшләрем үзләренең мәктәп елларын искә алды. Будь здоров тапшыруын алып баручы Любовь Герасимова үзенең мәктәп елларында төшкән фотоларын алып килгән. Башлангыч сыйныфта укыган кечкенә кызны танырлык түгел. Ну что, Ксюша, не получается меня найти? Вообще не узнаю. Тогда подсказка в первом ряду. Так, белые колготки. Да. Вот это, да? Да. Люба мәктәптә гел бишле билгесенә укыган, тәртипле кыз булган, чыгарлыш имтиханнарын бишлегә тапшырган, начар билге алудан әле дә куркам ди. А порой даже просыпаюсь во сне вся в поту от того, что снится, как меня вызывают к доске, а я мучаюсь и не могу ответить на вопрос. В последнее время даже стала задумываться, может, это какой-то знак, и уже пора навестить свою родную школу, встретиться с учителями, которые там еще работают, хотя многие уже на пенсии. Вот, например, моя классная руководительница Кузнецова Галина Яковлевна, мы с ней часто встречаемся, общаемся. Оператор Ленар Султанов мәктәптә шаян һәм шук булган, кызларның тулымнарыннан тарткан, дәресләрне өзгән. Ул елларны яңадан кайтарып булса, шаярмас идем ди хезмәттәшем. Если честно, мне стыдно вспоминать, это было в классе 8. Я в школу принес петарду на урок географии. И во время урока я поджег эту петарду и кинул на пол. Ну, соответственно, петарда взорвалась. Учитель повел меня к директору. Соответственно, дальше вызвали родителей. Ну, мне досталось. Монтаж ustaсы Ольга Рогова мәктәпне 80-нче елларда тәмамлаган. Чыгарлыш кичәсеннән бирле сыйныф җитәкчесен күрмәгән, гел вакыт табып булмый ди. Вот моя учительница, она ученица русского языка и литературы, Гурина Галина Ивановна. После выпуска я вообще, как сказать, не встречалась с ней, я просто как-то мельком видела ее в городе. Вот, но был неудачный момент, когда я куда-то спешила, не могла подойти. А тут решила просто навестить, но узнали, что ее, к сожалению, нет живых. Так что не повторяйте моих ошибок, вовремя навещайте своих учителей, потому что, к сожалению, они не вечны, и вы можете не успеть сделать свои добрые дела, сказать последние хорошие слова. Укытучылар янына һөнәри бәйрәмнәрендә генә түгел, буш вакыт булганда да барырга мөмкин. Бүген исә телефоннан хат юлласаң да, аларның һичшиксез күңелләре булачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Форсаттан файдаланып, мин дә үземнең укытучыларымны һәм 40 ел гомерен мөгаллимлек эшенә багышлаган әниемне Зөһайрә Шәрифуллинаны һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйм. Сәламәтлек һәм түземлелек сезгә. Кемнәрнедер зәңгәр экраннар аша тәбрикләсәләр, берәүләр җылы сүзләрне орган залы сәхнәсендә кабул итте. Алар арасында төрле бәйгеләрдә җиңүчеләр, ярты гасыр һәм аннан да күбрәк гомерләрен белем бирүгә багышлаучылар. Бүген Чаллыда 3000 ярымнан артык мөгаллим эшли. Аларның күбесе хатын-кызлар, 14 кеше фән кандидаты, 66 укытучы республиканың 15 шәһәрдәшебез Россиянең атказанган мөгаллиме исемен йөртә. Һәм башка яңалыкларга. Яңа елдан ялгыз әби-бабайлар гаиләле булырга мөмкин. Республикада өлкәннәрне гаиләләргә урнаштыру буенча пилот проект старт алачак. Аның шартлары буенча үз-үзләрен карый алмаган 55 яшьтән узган хатын-кызлар һәм 60-тан узган ир-атлар гаиләләрдә тәрбияләнә ала. Проект 2017 елның 1 гыйнварыннан гамәлгә керә. Шалының картлар йортында тәрбияләнүчеләр проектны хупламады. Ни өчен? Бу хакта башка шәһәрдәшләр нәрсә уйлый? Гүзәл Шихапова ачыклады. Наилә Мөхәммәдиева интернатта 7 ел яши. Үземне өйдә кебек хис итәм ди. Дуслары белән бергәләшеп тәрәзә төпләрендә гөлләр үстерәләр, кышкыга оеклар бәйлиләр. Күңелне бушатырга һәрчак кеше бар ди ул. Асрамага гаиләгә бару турында уйламыйм да ди. Как будто өйдә мин Казаннан килгән кеше. Башта бик каты сагындым Казанны, потому что гомер буе Казанда туган, үскән. Башта бик авыр булды. Ә хәзер әйләндем. Бик әйбәт. Юк, бер нинди гаиләдә кирәкми миңа бик монда бик әйбәт. Картлар һәм инвалидлар йортында яшәүчеләр пилот проект хакында ишеткәч, бу фикерне хупламаган. У нас по комнате подружки. А больше кто по семьям, это другая история.
Там надо опять вливаться, опять надо сходиться. У меня своя семья была большая, 7 детей. Я самая старшая. Учреждение директоры бинада пенсионерлар өчен барлык шартлар да тудырылган ди. Әмінә өйдә дә өлкәннәрне шулай тәрбияләү өчен күп көч түгәргә туры киләчәк. В плане оказания социальных услуг мы стараемся оказывать качественно социальные услуги. И, значит, то, что касается медицинских услуг, во-первых, проходит ежегодно диспансеризацию, наблюдение врача-терапевта, наблюдение медицинского персонала внутри учреждения. Это, естественно, все соблюдается. Кызганыч әмә ялгыз калган һәр картны да шундый тәрбия белән тәэмин итәр өчен дәүләтнең мөмкинлеге юк. Шәһәрдә үз-үзләрен карый алмаган картлар саны 700. Бу рәсми рәвештә теркәлгәннәре генә. Тагын 2000 якыннары бернинди дәүләт ярдәменнән башка тәрбияли. Шәһәрдә психикасында һәм аңында тайпылышлар булган туганнарыннан көн сайын баш тарталар ди психоневрология диспансеры баш табибы. Бу хакта ул ачыктан-ачык сөйләшү тапшыруында да сөйләгән иде. Каждый день в мой кабинет приходит разное количество, 1, 2, было случай, 8 сразу 8 случаев за один день. Приходят один за другим. Значит, кто обычно приходит? Или дети со стариком, или племянники, племянницы, или братья, сестры. Вот. И приводят или этого старика, или говорят, он у нас на первом этаже, мы вам его оставим, делайте с ним, что хотите. Всякие бывают очень тяжелые разговоры, но это бывает почти ежедневно. Диспансерда ауру өлкәннәрне озак тота алмыйлар. Картлар йортында исә 60 кешелек кенә урын бар. Бүген ул тулы инде. Министрлар кабинеты карарында картларны асрамага алуның максаты өлкәннәрне дәвамлы рәвештә тәрбияләү һәм аларның яшәү сыйфатын яхшырту диелгән. Бу хакта шәһәрдәшләрнең фикере төрле. Әгәр дә кешеләр шин йөрәктән ярдәм итәбез дисәләр, мин уйлыйм, бу яхшы эш дип. Кая барасың инде? Бөтен вакыты кышытын шул булса, кая барасың? Авыл итәсең инде. Асрамага әби яки бабай алыр алдыннан күп кенә документлар җыясы бар әле. Белгечләр яшәү шартларын да тикшерәчәк. Әлеге пилот проект кысаларында министрлар кабинеты хезмәт хакы күләмен дә билгеләгән. Әгәр гаилә сәламәт булган өлкән кешене кабул итә икән, аңа 4000 түләнеләчәк. Иң зур хезмәт хакы 8000 сум. Дәүләт моны беренче группа инвалидларны тәрбияләүчеләргә бирәчәк. Республикада моңа охшаш тәҗрибә кулланылды инде. Татарстанда балалар йорты санын киметеп сабыйларны гаиләләргә урнаштырдылар. Бу проект уңышлы килеп чыкты дип билгели белгечләр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Радио алып баручы ролена 40-тан артык кеше дәгъва кыла. Бүген күңелдә грандиоз кастинг үтте. Ишек артында көтеп торулар, дулкынланулар нәкъ имтиханның үзен хәтерләтте. Егет-кызларга күңел җитәкчелеге радио белгечләре бәя бирде. Кастинг барышын Олина Хисматуллина күзәтте. Лилия белән Динар күңелгә 4 ай элек җәйге кастинг аша килеп керде. Алар радионың иң яшь алып баручылары, шуңа да карамастан кыска вакыт эчендә радионың барлык якларын, үзенчәлекләрен өйрәнергә өлгерделәр. Хәзер алар гади диджейлар гына түгел, ә каһвәханә тапшыруның авторлары һәм алып баручылары да. Без бик тәгъин шат. Булай гына менә барып карыйсы килгән, менә һамандагын ышанып бетә алмыйбыз. Инде барып киләсе килгәннән чыгып, инде менә ниһаять хәзер Аллага шөкер, үзебезнең тапшыру белән чыгабыз. Безнең тапшыруыбыз бар, һәр җомга көне аның каһвәханә дип атала безнең тапшыруыбыз 9-дан 11-гә кадәр без Динар белән рәхәтләнеп, үзебезнең каһвә эчәбез. Каһвә эчеп рәхәтләнеп, радио тыңлаучыларыбыз белән сөйләшеп, рәхәтләнеп күңел ачабыз. Лилия һәм Динар кебек үзләрен күңелдә сынап карарга теләүчеләр күп. Моны бүгенге кастинг тагын бер кат исбатлады. Редакциянең коридорында 40-тан артык кеше, кулларында анкета, уйларында һәркем кастингны үзенчә аңлый һәм кабул итә. Күпчелеге кирдем, сөйләдем, чыктым дип җиңел генә уйлый, ләкин бу алай түгел. Студияга керү белән катнашучыларның башкала кунагы, Татмедиа акционерлык җәмгыятенең радиолар департаменты җитәкчесе Алмаз Миргаязов каршы алды. Ул исә үз чиратында кастингка килгән һәр кеше белән әңгәмә корырга тырышты. Аның сүзләренчә, бу усул кешене яхшырак ача. Бәлки шуңадыр да катнашучыларның дулкынлану хисе әзрәк булгандыр. Мин кирип чыктым, жюри әгъзалары бик тә мөлаем, алар мине киресенчә поддерживать иттеләр, һәм аларга бик рәхмәтлемен. Радиога кирип китәсем килә, бөтен җаным, тәнем белән яратам, балачактан хыялланам, телевидение бер нәрсә кирәк түгел, бары тик радио гына. Анкеталар тутырылды, катнашучылар үзләрен күрсәтте, кастинг тәмам. Нәтиҗә чыгарырга вакыт җитте. Моның өчен видео язмалар кабаттан каралачак, тавышлар яздырылачак. Кем белә бит, бәлки бик тиздән бүгенге катнашучыларның тавышларын сез күңел радиосы аша ишетеп танып та алырсыз. Олина Хисматуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар.
Бүгінгі гамнашлар, мен сіздің білен сау болашам, естен емен болығыз. В октябре радуга скидок в Эссен. В эту среду скидка 30% на торты, пирожные и черный чай. В четверг скидка 30% на консервы из рыбы в масле. Подробности акции в гипермаркете Эссен. Эссен. 37 тысяч? Крылатый. Вот где сказочная выгода. Квартиры в Крылатом. Звоните. 9 октября на сцене органного зала Анна Калинкина, Санкт-Петербург, лауреат первого всероссийского конкурса «Соли Део Глория» с программой «Вечер органной музыки». В корпорации «Центр» за цены ручаемся! А если найдете дешевле, снизим цену. Линия контроля сервиса 8 800 100 ровно 3000.